Милләттәшләребезне сәламлибез. Денис Бәдретдин бездә бүген кунакта. Элеккеч Денис әфәнде, үзегез белән таныштырсагыз иде. Менә кайлардан килдегез сез, тамырларыгыз кая барып таша, әти-әниләрегез кем сезнең? Ярый. Минем әби-бабайларым алар Сергач ягыннан, андагы авыллардан. Дә алар 1900 елның башларында беренче дистә елларда юлларын Финляндиягә сәүдә аркылы таптылар. Но аларның нияте түгел иде Финляндиягә калырга. Ләкин дә шул сезнең ул замандагы башлыгыгыз Сталин границаны япкач, анда инде юллар киселде ике якка да. Вә минем әти-әнием Финляндиядә туган, мин үзем Финляндиядә туыпмын. Хәзер без Финляндиядә бишенче буынны үстерәбез. Вә Финляндиядә инде Хельсинки шәһәрендә иң күбесе татарлар бу көнне тора, бу безнең җәмәгатьтән. Аннан Тампере шәһәрендә тора һәм дә Хельсинкиның якынында булган Ярвенпә шәһәрендә тора кешеләребез. Берәүләр аннан соң башка шәһәрләрдә дә берәү индивидуалны яшиләр, яңгыз берәүләр. Ләкин дә шул бу өч шәһәрдән. Татарча аралашалармы анда? Менә ничек саклап кала аласыз? Чөнки кайбер илләрдә инде аралашмагач татар теле онытылып бара кебек. Ә менә Финляндиядә анда барыбер сөйләшәләр һәм татар теле бик чиста татар теле сезнең. Менә нәрсә хисабыннан саклап калып була? Ну, аның билгеле үз тарихы бар, ничек ул шулай без ничек анарга үсепбез. Чөнки безнең әби-бабайлар чикләр ябылгач, алар аңлады, монда ике юл бар. Берсе югалу, берсе үстерү. Үстерү. Аннары алар малимлар рәтләделәр, үз арадан табылды малимлар, телне балаларга өйрәтергә, динне балаларга өйрәтергә дә. Аннары соң 60 елларда, 50-60 елларда без үз халык мәктәбез ачтык Хельсинкигә 4 еллыкны. Дә анда таби фин законы буенча фин телендәге әйберләрне өйрәндек һәм аның өстенә татар телне, динне, мәдәниятне, тарихны өйрәндек үзебезнең халыгыбыздан. Дә ләкин дә бу бөтен эшнең ни төп нигезе өйдә сөйләнгән тел. Ягъни бездә әби-бабалар бик бик куәтле аны карадылар. Өйдә булганда яки аларда кунакта булганда нинди дә башка телдә сөйләргә ярамады, ялгыз татар телендә. Менә шулай ул бездә өйдә дә дәвам итте, шулай ул минем дә өемдә дәвам итә. Ә тарихны белү ни өчен кирәк дип уйлыйсыз сез? Чөнки кайбер буыннар дип әйтик инде хәзер үзләренең балаларына, оныкларына аны сөйләми. Менә сезгә инде ничә буын дип әйттегез, сез аны саклап киләсез. Менә ни өчен әлеге тарихны сакларга бик мөһим икән? Но безгә кирәк аны аңларга. Мин аны шундый мисал белән әйтим. Төнә без Болгарда идек. Мин инде икенче тапкыр идем. Ләкин анда бездә шундый бер ханым кем алып барды, татар телендә аңлатты безнең тарихны. Дә ул миңа зур тәэсир бирде, чөнки анда шундый әйберләр сөйләнде, кайсысын зур өлеш мондагы халык та танымый. Ә качан син тарихыңны танымыйсың, син үзеңнең горурлыгыңны Ул күренми дә, ул күтәрелми. Син басыласың. Да ул, ул шуның өчен кирәк. Ягъни татар халыгына кирәк иде аңларга, безгә барыбызга да нинди зур, нинди бай безнең тамырларыбыз да һәм дә безнең теге тарихыбыз. Да ул, ул бик кирәк әйбер. Икенче әйберне әйтәләм, кайсысы бәлки яхшы белергә монда. Мин бит финдән яхшы. Мин кием бизнесендә эшләдем. Озак Стокман исемле кибеттә, фирмада. Анда алучы да идем, алуның башы да идем, кием, ирләр киемнәре белән. Но мин, миңа ади эш иде барырга Hugo Bossка, Giorgio Armaniга, Louis Ferroga, Burberryга. Мин алар барысы да белән эшләдем, йөрдем. Беренче контактка киләм мин. Денис Бәдретдин, Финляндия, окей, yeah, nice to meet you. Анан бераз танышкач әйтә, дустым, бу син бит фин түгел, бу бит Денис Бәдретдин дип фин исеме. Мин әйтәм, юк, мин татар. А син татар? Инглиз кешеләре, Италия кешеләре, аларның күзендә минем дәрәҗәм әлдә күбрәк менде финдән. Уйлап кара. Һәм моны Алар да белә, димәк, татарлар. Алла, ой, ничек кенә, бигрәк тә инглиз халыгы, чөнки аларның бит таби бу библиотекалары бик бай, анда бик күп белем бар. Шул ук Италия халыгы, чөнки но Италиядә мин бер авылга бардык кафега ашарга, өстәлгә китерделәр кош теле. Мин аларга әйттем, бу бит татар ашы. Юк, бу безнеке, мин әйттем, юк, безнеке. Алар нәрсә дип атый аны, исемнәрен үзгәрткән? Оныттым инде, ләкин мин ышанам, ул Кытайдан инде Марко Поло белән килгәндер. Ләкин аны гына аңлатам, әйтик, Европадагы кешеләр татар халкы турында бик позитив карыйлар да беләләр. Һәм болгар халкы турында бигрәк тә. Аннары татар музыкасын тыңлап үсү дә сезгә йогынты ясагандыр. Менә кемнәрне тыңлый идегез? Менә ул бит инде классик музыка бар, эстрада музыкасы бар. Сез нәрсәләрне тыңлап үстегез һәм ничек тәэсир итте ул сезнең тормышыгызда аннары музыка белән шөгыльләнергә? Ну, бездә иң күбе таби безнең традиция буенча халык җырларын әни, әтиләр, әби, бабайлар безнең чәй кичәләрдә, чыгышларда ишеттек тә, ишеттем дә, өйрәндек тә. Шулай аны алдык. Ләкин аннан безгә 1960 нчы елларда берәү татар артистлары гастрольгә киләлде ахырында. Анда бик авыр иде кертәргә, ләкин аннан киләлделәр дә. Анда иде инде Рөстәм Яхин, Илһам Шакиров, яки Илһам Шакир, аннары соң Айдар Бигичев кебекләр, Римма апа. Алар, алардан мин әйтер идем, минем турымда һәрхәлдә ул моңны аңлый башладым. Чөнки үз чәй кичәләребездә барыбер андый, яни ади кешеләр инде профессионал булмыйча йырладылар да, ул күңелле иде. Ләкин дә бу профессионал кешеләр килгәч, бу тәҗрибәле кешеләр килгәч, аларның чыгышларын тыңлагач, ул хис чыннан да һәм моң керде. Ә ул моң татарларда гына бармы сезнеңчә? Юк, ике йирдә бар. Тагын кайда бар? Блюз. Блюз да бар. Менә шуны сөйләгез әле, ни өчен шулай ул? О, шуның өчен, чөнки ул блюз, блюз музык яки ритм and блюз дигән Америкада ул бит бөтен, бөтен популяр музыкның төбе. Ул нилән килә? Африка төн, төньягында яши торган туареги халыкның халык музыгыннан. Да ул да пентатоник, безнеке кебек. Ул андан килә ул. Да анан билгеле Америкада ул кол, коллар булган кешеләр билгеләрнең тормышы бик җиңел түгел иде. Ул моң анда үсте дә, аннан соң анда Ирланда музыкасы да бераз катнашты теге башка дәүләтләрнең дә. Шундан ул ритм and блюз килде дә ул бүгенге көндә дә дөньяның иң танылган музыкасы әле. Ә нәрсәсе белән охшаш ул менә татар моңы дип әйтик инде, татар җырлары, татар классик музыкасы башка ил музыкасы белән анда уртак яклары бармы аның? Ну, шул яктан бар, ул барыбер тормыштагы булган, ягъни ади кешенең тормышында булган авырлыклар турында ул җырлар яки көндәлек проблемалар турында да. Бәлки аермасы бераз шунда блюз белән татар музыкасында, блюзда барыбер анда ахырында байтак күп юмор бар. Авыр эшләрдән җырласалар да, бездә, бездә инде серьезный ахырына хәтле. Ә хәзерге җырчылардан, хәзерге музыкадан тыңлыйсызмы? Кемнәрне тыңлыйсыз? Ну, мин хәзерге музыкантлардан табигый инде Yummy Musicның музыкантларын тыңлыйм. Мин әйтик, исемнәр әйтсәм бераз стресс, ләкин дә, чөнки ана кемдедер онытам, аннан соң үзем дә үкенәм, соң аның исемен әйтмәдем, ләкин дә әйтик, бәлки бер иң иң теге тәэсирле минем өчен Оскар, ягъни бу Кауга. Әмма башкалары да бар. Аннан бер яктан Радиф Кашипов, Кашапов ул байтак шундый ул күбрәк аның стиль шундый. Альтернатив стиль инде. Әйе, ул үзенеке бер әйбер дә, ул бик кирәкле әйбер, ул бик кирәкле әйбер музыка дөньясында андый кешеләр булсын диеп. Ә менә татар телен үстерү өчен сезнеңчә нәрсә җитми? Чөнки күп кенә төбәкләрдә бүген татар телендә аралашмыйлар һәм татар теле бетә бара дигән борчылу бар. Менә Финляндия мисалында булсын, сез хәзер торасыз шулай. Монда бит инде гаиләдә аралашырга кирәк татар телендә. Татар җырларын тыңларга кирәк, татар тапшыруларын карарга, мәсәлән, шул ук интернеттан татар материалларын карарга кирәк. Менә болардан тыш нәрсә эшләргә кирәк һәм кем эшләргә тиеш моны Татарстаннан читтә сезнеңчә? Ну, беренчегә дә әни әтиләрдән тора. Ул һәрвакыт өйдә нинди тел сөйләнә. Икенче, аннан соң мин беләм, бездә дә бар, сездә дә бик бар катнаш гаиләләр. Дә анда анда шул ук әйбер, анда ягъни ул кем ягъни катнаш гаилә була икән, аны кирәк балалар тугынча килешергә. Әтисе татар булса, әтисе татарча гына сөйли, әнисе русмы булсын, финме булсын, ул ул телдә сөйли. Бер тигез дәрәҗәдә сөйләшергә кирәк. Кирәк, әйе. Ләкин онытыла шул, менә онытыла һәм күп очракта татар телендә сөйләшмиләр шул. Әйе, ну аны аны кирәк шул, ул билгеле җиңел эш түгел, ләкин мин аны эшләпмен. Шуның өчен мин качандыр мондый ниләр сылтаулар ишетәм Россиядә татарлар арасында. Минем киленем урыс, минем теге киявем урыс диеп. Минем икенче, мин өченче тапкыр әле өйләнгән инде. Икенче хатыным фин. Да андан улыбыз бар, Наил Мустафа, ул әле 27 яшендә. Аның белән без шулай кылдык. Әнисе ялгыз финчә сөйләде, мин татарча сөйләдем. Билгеле, бала тизрәк фин телен өйрәнде, чөнки Финландиядә яшәде. Әйе, урындагы, мөхиттәге телне өйрәнде. Ләкин дә ул аннан соң 3-4 елдан соң искәрмәстән миңа финчә артык җавап бирмәде, татарча җавап бирә башлады. Да бүгенге көнгә хәтле ул минем белән гел татарча гына сөйли. Мин, мин арадан ничә финчә әйтсәм, ул миңа татарча җавап бирә. Дә э, анда ул мөмкин, ягъни аны син теләсәң эшләргә үзең, ләкин ул синнән үзеңдән тора. Син аны э, башка кешенең өстенә яба алмыйсың. Шуның өчен мин әйтер идем, үзең үзеңә ошан. Бая сөйләштек, нигә ул тарих кирәк? Ул менә шуның өчен кирәк. Горурланырга, ә, без бит татар яки без бит болгарлардан, без бит шулай да болай. Ана кирәк. Ул булгач, үзебезне бәлки шулай ук диярбез, ничек инглиз кешеләре дия үзләрен. Аннары Татарстанга килеп яңадан кайтучылар, менә сезнең мисалда нәрсәләр эшләргә кирәк, э, шулай ук киләчәк якты булсын өчен? Сез бит инде менә монда җыелышасыз, аралашасыз, э, башка милләттәшләр белән күрешәсез. Менә үзегез өчен идеяләрне инде яңалык алып кайтасызмы? Ну, tabii o безнең өчен моннан без күп кенә энергия алабыз. Чөнки монда шундый беренчегә дә бу башка делегатларны күрешәбез, аларның тормышлары белән кызыксынабыз ничек тә, шул проблемаларны аралашабыз да, яхшы якларын аралашабыз да. Но аннары инде билгеле Татарстан, Татарстан инде ул бит безнең инде кибла барыбызга да. Да, шуның өчен ул безгә бик кирәк. Монда, монда эшләр алга табан барсын да. Минем хәзерге фикерем шул, әле 30 ел, 30 ел беренче конгресстан әле була бу елны. Ул көнне уйласам, качан монда идем, әлеге көнне уйласам, күп алга табан бару бар һәм дә уяну бар. Монда әле төрле сессияләрдә утырдым, үзем дә сөйләдем. Да анда сиздем, Бу сылтау вакыты узган, ягъни синең буын, буының, синең яшьтәшләр һәм яшьрәкләр, алар әле проблемны туры иттереп әйтәләр, нәрсә проблем. Анарга, анардан әүвәл минем яшьтәшләрем монда. Алар нимсә башка кешенең яки башка әйбернең өстенә айыпны салдылар. Бик зур рәхмәт сезгә. Килеп фикерләрегез белән уртаклашкан өчен, чыннан да бик кызыклы фикерләр. Сезгә, э, гаиләгезгә уңышлар теләп калабыз. Сау булыгыз. Яхшы рәхмәт.